Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар. Эфирда Атайсал тапшырыуы. Студияла Хәнә Мәҡсүтова. Башҡортостанда Атайсал проекты эшләп килә. Тормошҡа ашырылған изге эштәр ярҙамында ауылдар төҙөкләндерелә, тыуған еребеҙ йәмләнә, тәбиғәтебеҙ яңы һулыш ала. Ишембай районы иһә республикала Атайсал проектында иң әүҙем ҡатнашыусылар рәтендә. Бында туған яғын, ауылдаштарын хөрмәт иткән, улар өсөн янып, көйөп йәшәгән кешеләр күп. Беҙҙең ижади төркөм был юлы Ишембай районының иң матур төҙөк ауылдарының береһе Әрмет яҡтарына барып, шундай кешеләр менән яҡындан танышып ҡайтты. Әйҙәгеҙ, экранға күҙ һалайыҡ. Әрмет ауыл хакимиәтенә ҡараған Түбәнге Әрмет һәм Үрге Әрмет ауылдарында 950 кеше йәшәй. Барлығы 575 ихата иҫәпләнә. Ике ауылда ла игәрле, тырыш халыҡ донъя көтә. Һәр ихата алды таҙалығы, бөхтәлеге менән айырылып тора. Тирә-яҡты матурлау, төҙөкләндереү буйынса ла ауылдарда өмәләр үткәрелеп тора. Халыҡ бындай сараларға әүҙем йөрөй. Әрметтәр иманлы, сәләмәт тормош алып бара. Ауылда эсеп йөрөгән, енәйәт ҡылған, тәртип боҙған кешеләр бөтөнләй юҡ. Халыҡ бергәләшеп спорт, мәҙәни саралар уҙғара. Күптәре иман юлында. Зыяратта өмә ойоштороу, алкоголһеҙ байрамдар, милли уйындар үткәреү бында ғәҙәти күренеш, ти ветерандар советы рәйесе Йәмилә Ғөбәйҙуллина. 21 йылда беҙнең ике ауылда да беҙнең ППМ программасы буйынса зияратларны кәртәләү буйынса шундай программаны алған егенде, шунан соң ауыл халҡы әүҙем ҡатнашып, килгән шул материаллар белән бергә ике зияратны да кәртәләп, матурлап ҡуйҙыҡ инде. Тереләрҙең ҡәҙерен, үлгәндәрҙең ҡәберен бел тиҙәр. Ысынлап та хаҡ әйтелгән һүҙҙәр. Был фани донъяла изгелек ҡылып, сауаплы эштәр башҡарып, мәңгелек йортҡа күскәндәрҙе иҫкә алып, зыярат ҡылыу беҙҙең бурыс булып тора. Әрметтәрҙә быны онотмай. Ана бит, ике ауылдың зыяраты ла кәртәләнгән. Күмәкләп тотонғас, зыярат асылып, йәмләнеп ҡалған. Изге эштә ҡатнашыусылар үҙҙәренә ҙур сауап алып, әруахтар рухы ла шатланғандар. Түбәнге Әрмет ауылы зыяратында күренекле яҙыусы, Бөйөк Ватан һуғышы инвалиды Ибраһим Ғиззәтуллиндың гирләнеүе лә әрметтәргә яуаплылыҡ өҫтәй. Халыҡтың ауылдар яҙмышына битараф булмауҙары, татыу йәшәүҙәре күренеп тора. Хәнә Мәҡсүтова, Владислав Сорокин, Ишембай яңылыҡтары. Халыҡтың ауылдың яҙмышына битараф булмауҙары, татыу йәшәүҙәре күренеп тора. Был эштә ауыл хакимиәте башлығының да роле баһалап бөткөһөҙ. Шулай итеп, студиябыҙ ҡунағы Әрмет ауыл хакимиәте башлығы Әнүр Әҙһәм улы Шаһиев. Әйҙәгеҙ, телевизор ҡараусыларҙы үҙегеҙ менән яҡынданыраҡ таныштырып китегеҙ. Бына был вазифаны һеҙ нисәнсе йылдан бирле башҡарып киләһегеҙ? Хәйерле көн. Мин Әрмет ауылында тыуып үсеп, шушы глава вазифасында бүгенге көндә 7 йылдан артығыраҡ эшләп киләм. Миңә хәтлем төрлө вазифалар башҡарырға туры килде. Уҡып ҡайтып агроном вазифасын башҡарырға туры килде. Үҙебеҙҙең туған колхозыбыҙҙа шунан колхоз рәйесе вазифасын башҡарырға туры килде. Бүгенге көндө мына әйтеүемсә 7 йылдан артыҡ шушы ауыл хакимиәте башлығын башҡарып киләбеҙ. Бына һеҙ ауыл халҡы менән бергә йыйылышып, шундай ҡарарға килгәнһегеҙ, Атайсал проектында ҡатнашырға, шулай бит? Бына ул идеяны һеҙгә кем бирҙе инде дә? Нисек ҡатнашырға булдығыҙ? Бу идеяны хөкүмәтебеҙ яғынан килә бит инде. Бына бу программалар район администрациясы, хөкүмәтебеҙ администрациясынан беҙгә шулай тәҡдим ясалды. Беҙ әйтеүемсә шул халыҡны жыйып, шушы спонсор егетләребеҙ белән киңәшләшеп, шушы Атайсал программасында ҡатнашырға булдыҡ. Ауылда, бына мин ике ауылда ла бергә әйтәм, Үрге Әрмет менән Түбәнге Әрметтә. Халҡым тип янып йәшәгән йәштәр бармы? Әлбиттә, беҙҙең бына йәш буын егетләре, ҡыҙлары бигерәк тә бына шушы әйтеп үттек бит инде, зыяратларны кәртәләү, башҡа эшләрне эшләү, күпселек эшләне лә субботниклар белән өмәләр ясап эшләйбеҙ бит инде. Шушы ваҡытта берсе дә ситтә ҡалырға тырышмай, кемнең ҡулынан ниндәй эш килә, фис сығып, егетләрме ул, ҡыҙлармы ул, фис әүҙем ярҙам ҡулы суҙырға әҙер торалар. Бына һеҙ әле Үрге Әрмет менән Түбәнге Әрметтә ниндәй эштәр эшләнегеҙ? Беҙ бына шушы үҙемнең 7 йылдан артығыраҡ эшләп килгән сорны ғына әйтеп китәсе килә. Беҙ бына шушы сорда хөкүмәтебеҙ ярҙамынан, үҙебеҙ районыбыҙ администрациясы ярҙамынан һәм шушы әйтеп китеүемсә халыҡ белән бергә киңәшләшеп, халыҡтан аҡса жыйып, шушы спонсор егетләребеҙҙән
акча жыйып, ярдәм кулы суздырып эшләп килгән эшләребез бик күп дип әйтергә кирәк. Ике авылыбызда да юлларны асфальтлау дәвам ителә бүгенге көнне. Кырсын таш сибү дәвам ителә. Шул ук вакытта мәктәбебезнең спорт залын ремонтладык. Спортивный площадка мәктәбебезнең эргәсендә төзеп куйдык. Шушы ук вакытта водонапорный башнябызны яңарттык. Менә дигән итеп бүгенге көнне халык су белән тотрыксыз кулланып киләбез. Эшләгән эшләр хәтсез дип әйтергә кирәк. Менә бүгенге көнне шушы ике авылыбыз белән җыелышып безнең ике авылыбызга бер пожарный депо тибез, пожарный депо инде, добровольный пожарный команда. Шушы пожарный депоның зданиесен ремонтлап ятабыз. Тоже ППМ программасы белән монысы инде. Шуның күк менә халыкка кирәк, үзебезнең авылның тормышын яхшырту өчен нинди эшләр кирәк, шуның күк эшләрне аткарып киләбез. Менә хәзер соңгы елда инде без бигрәк тә зыяратларыбызга игътибарны күбәйттек. Шушы ук мәсьәләне әйтүемчә халык белән бергәләп киңәшләшеп, шушы спонсор егетләребез белән киңәшләшеп, шушы бер мнениегә, уртак мнениегә килеп, заманса иттереп шушы зыяратларыбызны, ата-бабаларыбызның йортларын кәртәләп алырга киңәш решать иттек. И шушы эшләрне башкарып, бик уңайлы итеп башкарып чыгарга өлгәштек. Безнең менә әйтеп китүемчә бит инде халыктан акча җыйдык, хөкүмәтебез акча белән ярдәм итеп тора. И шушы спонсор егетләребез основной теге эш физический эшләрне дип әйтәйек инде. Башкарып чыктык шушы үзебезнең егетләр һәм кызлар белән. Авылдагы шушы урындагы егетләребез кемнең нинди инструменты бар, шуны үзе алып килеп, беребез багана какты, беребез варит итте, беребез профнастилларны урынына бурып куйды. Шушлайтып, еңел генә итеп эшләп чыктык. Әсәйем ошо Үркә Әрмет авылында туып үскән кеше. Бына шуга күрә лә минең бала сагым, үсмер елдарым, яшьлегем бына ошо Әрмет авылында үтте. Яшь сакта без рәхәтләнеп клубка йөреп торгайнык. Ул вакытта ничектер клуб гөрләп тора торгайны. Онда гармон тавыштары, баян тавыштары ишетелеп. Бына хәзер без иҗази төркеменә барып кайтканда ничектер гармон тавышлары ишетелмәгән һәм бәлки ул көндез булгангалар һәм бина нык искергән. Әйе, менә бу бина буенча Үргәрметнең авыл клубы буенча действительно бик искергән зданиедә бүгенге көнне эшләп киләбез. Ну, менә сез әйтмешләй, бинаның тыштан бик матур йөзе булмаса да, безнең аның исендәге эшләр гөрләп тора. Безнең кызларыбыз антагы Шафиева Рима мөдир булып эшләй, и Гиззатуллина Фәрзәнә худрук булып эшләйләр. Алар бүтән бәйрәмнәрне на высшем уровне дип әйтергә кирәк алып баралар. Бүтән шушы авылдагы халык, олылар белән, кешеләр белән кружоклар оештырып, концертлар, любой нинди бәйрәм булсын, алар на высшем уровне эшләр алып барыла. Хотя здание бүгенге көнгә туры килмәй дип әйтсәк тә. Ну, шулай булуына карамастан безнең әпәт менә шушы районыбыз администрациясе, хөкүмәтебез тарафыннан яңа клуб салырга, менә функциональный центр дип атала инде. Бүгенге көнне сметалар эшләнелә, геодезия, экспертизалар үтеп ятабыз. Ну, Алла берсә, яңа клубыбызда булыр дип ышанабыз. Атайсал проектында тагыла катнашырга ниятегез бармы? Әлбәттә, без моның белән генә туктап калмаячакбыз. Атайсал программасында тагын катнашасакбыз. Ну, нинди программа бу, нинди мәсьәлә алырбыз, ансы пока сер булып тора. Әнүр Әсәмулла, ошо форсаттан файдаланып, авылдаштарыгызга, ирдәшләрегезгә, бәлки сезнең әйтер һүзләрегез, теләкләрегез бардыр. Әлбәттә, авылдашларыма шуны әйтәсе килә. Авылдашлар шушы минең башкарган вазифамда аларның ярдәме һәр вакыт сизел күренеп тора бит инде. Шуның өчен үземнең авыл халкыма зур итеп рәхмәт белдерәсем килә. Шуннан менә бүгенге көнне политика хәлләре төгәл генә бармай бит инде. Украина ягында безнең авылдан да 4-5 егетебез бүгенге көнне хезмәт итәләр. Без барыбыз да аларның исән-сау терелеп кайтуын теләйек. Аларны озатып калган семьяларына түземлек, исәнлек, саулык, барыбызга да исәнлек, саулык теләйм. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, студияла Атайсал тапшыруы. Студиябызның тагыла бер кунагы Әрмет авылыннан Ямилә Гобайдуллина. Сау булсын. Мин Түбәнге Әрмет авылы мәдәният йортында 14 ел эшләү дәверендә
календардағы болған қызыл язулы болған бәйрәмнәрне узгару белән бер рәттән зур шаралы бәйрәмнәр үткәрдек. Әрмәт авылы хакимиятының зур ярдәме белән без 2005 елдан бирле шәҗәрә бәйрәмнәре, авыл бәйрәмнәре һәм саумысыгыз авылдашлар бәйрәмнәре узгардык. Шулай ук авылдаш язучыларыбызның Ибраһим Гизатуллинның, Әмир Гәрәевнең һәм атаклы биючебезнең Зубайдуллин Хизбулла Гомәр хәтер кичәләрен узгардык. Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре безнең авылдашыбыз Валитов Турьян Гатият улының юбилей кичәләрен узгардык. Менә 2019 елда Үргә Әрмәт клубында аның 90 яшь тулу уңайы белән аның хәтер кичәсен узгардык. Шулай ук елына 2 мәртәбә без спектакльләр куйдык, фольклор күренешләр белән конкурсларда катнаштык, алтын туй, көмеш туй бәйрәмнәрен узгардык. Һәм без үзебезнең алдыбызга алган эш планнарын фәһемле итеп, тәрбияви итеп башкарырга тырыштык. Әле менә шушы соңгы елда алынган безнең зияратны кәртәләү программасын алу, безнең авыл халкы бу эшне безнең хуплап чыктылар. Һәм олы яшьтәгеләрдә яшьләр белән бер рәттән дә безнең менә шушы олы яшьтәгеләребездә авылның зияратын кәртәләүдә актив катнашып, үзләренең зур өлешен керттеләр. Менә финанс ягына килгәндә, өлешләтә акча җыю буенча авыл халкыннан безнең авыл халкы әүдем катнашып, безнең инициатива группасы шушы эш белән эшләй инде. Безнең авылыбыз халкы безнең шушы башлангыч эшләребезне хуплап, һәр вакытны безне кирегә алмайча, безнең эшләребезне катнашып торалар. Менә ветераннар советы рәисе буларак нинди эшләр башкарагыз алда? Безнең авыл советында эшләп килгән ветераннар советы членнары безнең авылыбызның яшьләре белән бер рәттән авыл тормышында кайнашып яшиләр инде. Шушындай язлы көзле булган авылдагы булган өмәләрдә зияратны тазарту, зияратны кәртәләү булды. Шундай тазарту эшләрендә алар актив катнашалар безнең авылдашларыбыз. Бәйрәмнәрдә, авылда үткәрелгән зур бәйрәмнәрне әзерләнүдә, аларны үткәрүдә дә алар үзләре тос өлеш керттеләр инде. Шулай ук 9 май җиңү көне бәйрәмен узгару белән без мәдәният кызлары һәм авыл советы кызлары белән бер рәттән тыл ветераннарын өйләренә барып котлап бүләкләп китәбез инде. Алар шуннан кийин инде 90-95 яшьтәге булган авылдаш абый апаларыбызны да өйләренә барып котлап бүләкләү безгә ул көндәлек кергән инде. Алар безнең шушылай итеп, аларга булган ихтирамны алар канәгать кабул итеп калдылар инде. Менә 1 октябрь олы яшьтәгеләр көнендә инде без мәдәният кызларының әзерләнгән бәйрәм кичәсендә 70-80 яшьлек авылдашларыбызны, юбилерларыбызны котлап бүләкләп китәбез. Безгә шундый һорау, авылда яшьтәр каламы? Яки авылга ерактан күчеп кайткан яшьтәр бармы? Бар, әлбәттә. Безнең авылыбызның биләмәсендә 2 авыл, Үргәрмәт һәм Түбәнгәрмәт авылы халкы. Алар бик дус тату яшиләр. Алар үзләренең ихаталарын, үзләренең өйләрен төзекләндерүне, тирә-якларын таза тотуны һәр вакытны хәстәрләп торалар. Менә яшь вакытларында безнең авылдан укып чыгып китеп, шәһәр җирендә укып, шәһәрдә төпләнеп калган авылдаш егетләребез, кызларыбыз инде алар авылга үзләренең гаиләләре белән кайтып, әти-әниләренең нигезен яңартып, нигезендә әти-әниләрен карыйлар, тәрбиялиләр инде. Шулай булгач, яшьләр дә калалар дип әйтергә була инде. Менә безнең әлеге вакытта мәдәният йортының мөдире булып яшь кенә кызыбыз Илүзә Минобай кызы эшләй. Безнең акушер-фельдшер пунктында Алина кызыбыз матур итеп эшләп йөри бата. Шулай булгач, әле яшьләр бар авылда, яшьләр кайта, яшьләр эшләй дип әйтергә кирәк инде. Менә безнең авылыбызның киләчәге буламы дигән сораурак булырдай булса, мин шулай итеп җавап бирер идем. Безнең әлеге вакытта тыл ветераннары сугыш чоры
балалары бик матур итеп үзләренең үзләренең балаларының якыннарының карамагында бәхетле гомер кичерәләр. Бу безнең аларның шушылай матур яшәүләре авылыбызның әйбәт яшәвеннән килә. Бөтен мөмкинчелекләре булган авылыбызны бетә дип уйларга ярамый. Авыл яшәй, авыл яшәячәк, ул югалмаячак. Менә шушы хәстәрлекләрне күреп, авыл халкының именлеген хәстәрлеген, авыл халкының тазалыгын, авыл халкы өчен, авылыбыз өчен дип гөрләп яшәгән безнең авыл советы хакимиятенә зур рәхмәтемне әйтәсем килә һәм аларның эшендә зур уңышлар телим. Ямилә Нәгыйм кызы, безнең студияга вакыт табып килгәнегез өчен зур рәхмәт. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Исән һау булыгыз. Рәхмәт, үзегезгә рәхмәт. Мин шуны әйтәсем килә инде. Җир йөзендә тынычлык булсын, хәүеф-хәтерләр булмасын. Изгелек эшләлә һуга хал, балык белер. Балык белмәһә, халык белер. Халык белмәһә, Ходай белер ди халык әйтеме. Ергә беребез дә мәңгелеккә килмәгәнбез. Ходай тарафыннан бирелгән гомер бик кыска үтәлә китә. Ә уны ничек яшәү һәр беребезнең үзеннән тора. Хөрмәтле телевизор караучылар, без сезне Ишембай районының Әрмет авылыннан Атайсал проектында иң әүдем катнашучылар менән таныштырдык. Атайсал проектында катнашыгыз, якташларыгызга, ирдәшләрегезгә кулыгыздан килгәнчә ярдәм итегез. Бүгенге тапшыруыбыз аз гына якынлашты. Киләһе сорашкандарга тиклем һау сәламәт булыгыз.